Тапшырубызның чираттагы котлау сәләме кабат зур ширклей авылына аша. Бүген үзенең алтын юбилеен, 50 яшьлек матур туган көнен хөрмәтле милләттәшебез Куликова Наилә Фәрит кызы каршылый. Аны онтылмаслык гомер тантанасы белән ихластан газиз әнисе, сеңелләре Әлфия, Галия, Нурия, Гөлнур, Дания, племянницалары Мәрьям, Динә, племянниклары Али, Рамил, Замир, Расим, Айнур һәм Камил котлап иң җылы теләкләрен ирештерәләр. Хак Тәгаләнең әмере буенча 1970 елның 22 ноябрендә күкрәгемә беренче гүзәл чәчкәм, татлы алмам, кызым Наиләне кыстым. Артлы-артлы Аллаһы Тәгалә миңа 6 кыз бүләк итте. Бәлки әтиләре ул чак улым булса иде дип уйлана да торган булгандыр. Әмма мин һәр кызымны туган саен тагы да бәхетлерәк ана була бардым. Беренче балам Наиләнең исеме туры килде. Ул чын бүләк булды безнең өчен. Үзеннән соң туган сеңелләренә ул бар яктан да үрнәк булып, минем иң беренче ярдәмчемә әверелде. Тырышлыгы, сабырлыгы, акыллылыгы аның кечкенәдән ук таң калдыра иде. Өстәвенә ул бик йомшак күңелле, киң йөрәкле бала булып үсте. Шуңадыр инде, мәктәпне уңышлы тәмамлап, Кузнецк шәһәренең медицина көллиятендә шәфкать туташы һөнәрен эзләштерде. Кулына дипломын алгач, 1988 елны киявебез Әббәс Муса улын очратып матур гаилә кырдылар. Аның да минем сыман ук бәхетле булды. 2 татлы алмалары, 2 кызлары туды. Бүгенге көндә инде балам яратылган хатын, газиз ана, сөекле бала, хөрмәт ителгән кардәш кенә түгел, бик кадерле әбекәй булып та 2 оныгы өчен яши. Кызым диеп иртән күзем ачам, балам диеп ятам төннәрен. Ардым икән, барысын өлгердеме, ничек үтте димен көннәрең. Туган көнең килде, бу зур бәйрәм, без җыелдык сине котларга. Насыйп итсен иде баламныкы барсы әйбәт диеп уйларга. Сау сәламәт булып, имин яшә, кайгылары калсын үткәнгә. Бүген бәйрәм синең туган көнең, мин бәхетле алар җиткәнгә. Алладан бәхет язган безгә гаиләдә 6 кыз, апа сеңел булып туарга. Син иң өлкәне. Шуңа күрә һәр чак безгә бар яктан да үрнәк үлгесе булдың. Якыныбыз. Бүген дә без синең киңәшләреңне көн саен кулланып яшибез. Синдәй киң күңелле, олы йөрәкле, мәрхәмәтле кешеләрне эзләсәк тә таба алмабыз бу дөньяда. Барысы өчен дә олы рәхмәт белдереп, матур туган көнең белән котлыйбыз. Апам диеп әйтер кешем барын, шөкер кылып, рәхмәт әйтәмен. Синең матур туган көннәреңне һәр ел саен зарыгып көтәмен. Апабызга Раббым саулык бирсен, кызганмыйча бирсен шатлыгын, өстәп бирсен иде жәлләмичә кирәк кадәр аңа байлыгын. Әти-әниебезгә олы рәхмәт, җан кардәше бүләк иткәнгә. Бергә аның белән матур гомер, шатлык авырлыклар үткәнгә. Кайчагында шаккатып куябыз. Әллә дибез апабыз корыштан, әллә инде Алла тик бер үзе сыйфатлары өчен тырышкан. Котлы булсын матур туган көнең. Менә бергә табын артында язсын иде бик күп тапкыр тагын бәйрәмнәрне каршы алырга. Кадерле кешебез, сиңа дип махсус җыр сайларга тырыштык. Кәефең күтәренке, тормышың матур, киләчәгең якты булсын. Без сине бик нык яратып һәм кайнар итеп кышып үбеп калабыз. Сиңа елмая, тәрәзәңнән карале. Туган көнең белән котлап, сиңа җыр яздым әле. Сүзләрен алдым булдылдан, көен сандугачлардан. Шишмәләрнең чылтырауы, шушы җырга кушылган. Сүзләрен алдым булдылдан, көен сандугачлардан. Шишмәләрнең чылтырауы, шушы җырга кушылган. Назлы җилләр иркәләсен, бүген сине кадерлем.
сақлап қына йөртсеннәр сине фәрештәләрең. Аппақ бәхет шәлкемнәрен бүләк итсен Ходаем. Туган көнең белән котлап сиңа җырлар җырлыймын. Аппақ бәхет шәлкемнәрен бүләк итсен Ходаем. Туган көнең белән котлап сиңа җырлар җырлыймын. Туган көнең белән котлап гөлләмәләр бирсеннәр. Теләкләрнең иң изгесен гел сиңа теләсеннәр. Күкләрдән йолдыз сорадым сибәргә юлларыңа. Кояш нурын аяктысын куштым мин җырларыма. Күкләрдән йолдыз сорадым сибәргә юлларыңа. Кояш нурын аяктысын куштым мин җырларыма. Сүзләрен алдым былбылдан, кейін сандугачлардан. Шишмәләрнең чылтырауы шушы җырга кушылган. Шишмәләрнең чылтырауы шушы җырга кушылган. Шишмәләрнең чылтырауы шушы җырга кушылган.